Selam dostlar, Jey сезонына aya qatladıq. Jırçılarının nindi yangalıqları бар ekan. Нәрсәләр эшләргә өлгергәннәр һәм нәрсә эшләргә планлаштыралар. Әлеге һәм башка сорауларга җавапны алдагы мизгилләрдә ачыкларбыз. Мин Рената Тей топ клип хит парадын башлап җибәрәм. Билгеле булганча, һәр атна бер җырчы белән саубуллашабыз. Бүген исә чират Зарина Асылкаевага барып җитте. Юкка чыкты кинәт, ялгызлыкны төю, моңаю. Кочагымда җәннәт, карашыңда сөю, ярату. Бер генә теләк, син миңа кирәк. Туктарсыңмы, синсез минем йөрәк. Язмышым бүләгем, син минем бәхетем. Бердән берем күңел кем өмөтем. Сөенегез, шатланыгыз, чөнки бездә премьера. Әйдәгез, танышып китик. Игътибар экраннарга. Тагын яңгыр күзләремнең төсен юа, билгесезлек җан өшетә тәнем туңа. Йөрәк түрем телгәлидер, яшен камчы юатырга телим әллә яңгыр тамчы. Тагын яңгыр юа синең эзләреңне, тагын яңгыр юа яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Тагын яңгыр, калдым яңгыр уртасында. Ышана алмыйм, хәзер инде туктасына. Синең миндә һич юлмас, җылым калган. Хыялларым сине эзли һаман. Тагын яңгыр юа синең эзләреңне, тагын яңгыр юа яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Тагын яңгыр, тагын бүген күкләр дулый. Бергә чакны күңелемнән сызып булмый. Җан юатыр төсләр әллә калмаганмы? Әллә дөнья шул яңгырдан яралганмы? Тагын яңгыр юа синең эзләреңне, тагын яңгыр юа яшьле күзләремне.
sen Hisler koynar Söndürürge tırışma sen Барлык җырчылар иҗатта изләнүдә. Шуңа истәп күпләре спорт турында да онытмыйлар. Мисал өчен Разил Камалов әле күптән түгел генә йөгерү буенча Казан марафонында катнашып, бик яхшы нәтиҗәләр күрсәткән. Разил өчен иң шатланган кешеләр арасында алдагы рәттә, әлбәттә, Рафина Ганиуллина. Җырлы гаилә безнең хит-парадта да лаеклы урында. Сүзне үзегезгә тапшырабыз. Izledim izlerin Aylarda ikensin Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең Колакта яңгырый ярату сүзләрең Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан Елларның агышын ачарга юрама Кайт әйдә соң түгел соңлама Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан Елларның агышын ачарга юрама Кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама Кайт әйдә кайт мәхәббәт ярына Синдә кайт күңелем гел сине сагына Назыңны җылыңны саклый бит кочагым Дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагым Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан Елларның агышын ачарга юрама Кайт әйдә соң түгел соңлама Мәхәббәт ярына кайт диеп чакыра Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан Елларның агышын ачарга юрама Кайт әйдә соң түгел соңлама Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан Елларның агышын ачарга юрама Кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама Азалия Вәлиева сіңлесе Гүзәлия белән бик уңышлы гына итеп бәйрәм концерты оештырганнар. Май ялларында барча халык хезмәттә. Шуңа кичен бераз ял итеп алырга уйладык та, бик яхшы килеп чыкты дип сөенде ул. Безнең хит-парадта исә Азалия үзе генә катнаша. Ә хәзер клибын карар вакыт җитте.
тик сиңа, моңнарым да сиңа. Жылы назым болып, елмай тик сен миңа. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, син. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, син. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, син. Назлы гына язмышым, син. ТМТВ премиясы ел сайын тамашачыларны шаккаттыра торган уникаль концерт. Бу елда үз статусын саклап кала. Тарихта беренче тапкыр Уфа тамашачысын сөендерәчәк. Хөрмәтле Башкортстан халкы, сезне 15 июнь Башкортстан дәүләт концерт залында ТМТВ премияләр тапшыру тантанасында көтеп калабыз. Борылып бір күздә салмадым, тилмереп тик бір сүз көткәндә. Әрнемәс дидеңме йөрәгем, ятларга сарылып үткәндә. Сөйәм дип бәгыренә телмәллә, сыңарып хәлләрен белмәллә. Сонан сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле. Күкләрне телделәр утлары, күңелдә яшнәгән яшенне. Хисләрем түгелеп китерде, йөрәгем түренә яшердем. Сөйәм бит бәгыренә телмәллә, сыңарып хәлләрен белмәллә. Сунган сап-салкын учакның
Сизмәдем дисеңме хисләрем, ник хәзер йөрисең эзләнеп? Соңладың кичер дип сорарга, күңелем каршында тезләнеп, сөям дип бәгыренә телмәле, соңарып хәлләрен белмәле, сонан сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле, сөям дип бәгыренә телмәле, соңарып хәлләрен белмәле, сонан сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле, сонан сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле. Siz TNTV kanalын карыйсыз. Эфирда топ клип хит парады. Алдагы резидентыбызны каршы алыйк. Ул Лилия Гимаддинова. Көндәлек эшемнән тыш интервьюлар бирәм, җырлар яздырам дип сөйләде ул безгә. Әфәрин Лилия, эшләреңне дәвам ит. Ә без әлегә синең клибыңны карыйбыз. Безнең якка барасы юлларың, барысын да яхшы беләсең. Уйламый да чык син олы юлга, әгәр килә мине күрәсең. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Сандугачлы иртәләрдә икәү җитәкләшеп барлап йөрербез. Шул чагында бергә булырбыз дип сөю вәгъдәләрен бирербез. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама,
Gülnaz һәм Илсур Шәрифҗановлар гадәттәгечә һәр вакыт иҗатта. Соңгы арада бик каты бәйрәмнәрдә чыгыш ясыйбыз дип уртаклаштылар алар. Эш белән әмінә үз-үзебезне карарга онытмыйбыз. Иртәләрен вакуум ясый башладым дип елмайды Гөлназ. Иҗади уңышлар сезгә. Ә хәзер TMTV Production белән берлектә төшерелгән клипларын бергәләп карап китик. Saylap menler arasından taptım seni süygen yarım. Tigiz bulsun varır yollar, sen bit ming'a yazgan barım. Söntermesin qar yağmurlar, süyünün qaynar uşağım. Bizning kebek бәхетле пар бармы икән җирдә тагын? Тормыш тиз генә бармый, булыр карасы һәм агы. Үпкәләшми тату булсак, үдеп китәр авыр чагы. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар ушагын. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагын? Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Saylap menler arasından taptım seni süygen yarım. Tigiz bulsun varır yollar, sen bit ming'a yazgan barım. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар ушагын. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагын? Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Дәшкән саен сөям диye, дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры. Синең күзләреңә миңа Мәңге карап туймам ахры. Татьяна Ефремованың тормышы гөрләп бара, укый, иҗат итә. Әле күптән түгел генә микрофонсыз концертта катнаштым. Тамашачы бик җылы кабул итте дип уртаклашты җырчы. Клибыңны да бик яраттылар, Татьяна. Сүз сиңа. Да. Эй. Ага. Ага. Салат. Так. Зур жиын булырга тора. Казаннан җырчы чакырыбыз. Биючеләрне районнан. Мин җырламыйм мени. Сиңа баянда кем уйный гитарада?
Бар, чай әзірле. Armiyadan qaytqach, ijrochilar bilan ketgan bo'lsam, gitarada da o'ynab yurgan bo'lar edim. Uatıldım elle. Umr o'tayinde, shu otib traktornikilar. Amin gitarist izleyim. Eyde, oynap kurset. Also Azat Fazlıyevlar zor şadlıqları bilen bölüşdüler. Kızımız Zifa 10 ayda təpik etdi deb suyundular alar. Tevgi adımların bilen Zifa, jırlıq ailəni qıtlab, klipların birgəlep qarıyız.
Сагынгандан уйла, сөйләр алдыннан тыңла. Йөрәк белән хәл иткәннәр һәр вакыт дөрес була. Bir kimden birini kütüme, sirlerini bilgirtme. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün öteme. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерлә, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Bir кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып, кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Дуслар, безнең социаль шелтәләргә кушылыгыз. Артистлар тормышы, сәхнә арты яңалыклары, мавыктыргыч уеннар. Булар барысы да ВКонтакте, Telegram рәсми сайтта. TMTV каналы белән бергә булыгыз. Ә хәзерге тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм чираттагы клип Ринат Гыйльфановтан. Беренче күрүгә ошадым, күңелгә шул көннән башландым мөхәббәт уена. Каян килгән чибәрлек ул, каян килгән мондый матур
зор уйынан өзгертіп болмай махаббат қағидасын қайын келген шеберлік ол қайын келген Оқтаныш қызымның ышандым исіне дүниялар бұлталды Аңламайым не болды Оқтаныш қызым мен еркелейм сұлуым мен оның үшін Тек бір мезгіл ғана ойыншықпын Әр вақыт көңілден қабатлым исміңні дүнияны ұнатам тек сені көруге Қайын келген шеберлік ол қайын келген Мындай матур гүзеллікте зор ойынан өзгертіп болмай махаббат қағидасын Қайын келген шеберлік ол қайын келген Оқтаныш қызым мен еркелейм сұлуым менің кібірлер Білем сенің көп Оқтаныш қызымның ышандым исіне мен оның үшін Тек бір мезгіл ғана ойыншықпын Оқтаныш қызымның ышандым исіне дүниялар бұлталды Аңламайым не болды Оқтаныш қызым мен еркелейм сұлуым мен оның үшін Тек бір мезгіл ғана ойыншықпын Чиратта Гүзәл Гарафиева. Күптән түгел улым үзе яраткан бию өлкәсендә зур дәрәҗәгә иреште. Залдан карап, горурланып утырдым дип елмайды җырчы. Алдагы тормышыгызда җиңүләр артып кына барсын. Шатлыгыңны уртаклашабыз. Ә хәзер Гүзәл Гарафиеваның клибын карап үтик. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә. Синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр. Назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә. Яктылыгы җитәр гомергә.
Ижрадагы позицияда кем дип уйлыйсызмы? Җавабын сезгә әйтәм, җырчы Арслана. Аның тормышы шулай һәр вакыттагыча үзенә теләгәнчә генә бара. Эшлибез, кирәк вакытта бәйрәм итәбез ди ул. Ә хәзер синең җырыңны тыңлар вакыт. Шуңа күрә барлык игътибарны экраннарга юнәлдек. Шоу баса алмый, соңгы звонок тавышы. Һәр көн сине күрә алу, бәхет иде классташым. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Күндә иртән сине көттем, алдан килеп дәрескә. Юкса наук башлый идем, мин сине тәнәфестә. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Uzun tənəffüs şikəlli, ayırılğan yıllarım. Başlanır da yana dəris, gelirsən күк yılmayıb. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Сәйдә Мөхәммәтҗанова әле күптән түгел табигать кочагына барып илһамланып кайткан. Балтач районының табигатына сыкланам инде. Шунда һава сулап, иҗат итәргә көч җыеп кайттым әле ди ул. Көчләр җыелды, димәк җырларга вакыт. Сәйдәнең клибын бергәләп карыйк.
Sininde yüreğini türünde yaşırın yaradım dirilip yana yıldızlara. Meni seni üzülüp sağınam. Senin sırlı dünyan yüreğimde dolgan. Men yarattım, men seni üzülüp yarattım. Яңа концерт сезонына әзерләнә. Графикларын туплый, җырлар яза һәм яздыра. Сүзем Илнат Фархуллин турында. Җырчыга бары тик әфәрин генә дип әйтәсе калды. Бүген дә ул хит парадыбызның лаеклы урынында урнашты. Җырла, Илнат, сүз сиңа. Min de seni şulay yarattım. Dilim ergende yalğız Uzar deyip sağır Öz-özümüne haman yuvattım. Seni sayılak güngel Süyügüne tügel Sokar buldum ahra Özümde Aldanğanım bildim Yanğanıkka kirdim Ni kaşandım iken sözüne.
Мәхәббәтнең күзе сулкар була диләр. Мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялыгыз узар дип сагыш. Үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел сөеп кенә түгел. Сулкар булдым ахыры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем. Ник ышандым икән сүзеңә? Сине сайлап күңел сөеп кенә түгел. Сулкар булдым ахыры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем. Ник ышандым икән сүзеңә? Тапшыруның иң дулкынландыргыч мизгилләре килеп җитте. Җиңүчене билгеләр алдыннан барлык клипларны искә төшереп алдык. Тагын яңгыр юа синең эзләреңне. Тагын яңгыр юа яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр тукта әле тынычлан син. Хисләр кайнар сүндерергә тырышма син. Мәхәббәт ярына кайт дип чакырам. Җилләргә ияреп барымны артыннан. Елларның агышын ачарга юрама. Кайт әйдә соң түгел сулама. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, син, ул син. Сөйәм дип бәгыренә телмәлләй. Сыңарып хәлләрен белмәлләй. Суныган сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәлләй. Көтәрсеңме дип син сорама. Килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Дәшкән саен сөям диye дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры. Ай-яй, тихо гуляй, моя милая. Тагы да бергә жүрсәк иде шушылай. Тагы да бергә жүрсәк иде шушылай. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярам. Теләм атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярам. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Вактаныш кызымның ышандым хисенә. Дөньялар буталды. Аңламыйм ни булды, ни булды, ни булды. Вактаныш кызым мин йөргәнлим. Зурлама мин аның өчен.
hep yana yıldızlara. Seni sayılak güngel, süyügüne tügel. Suqar buldum mahra özümde. Aldanğanım bildim, yanğanlıkka kirdim. Ni kaşandım iken sözüne. Top klip hit parады үз эшен алга таба дәвам итә. Җырчыларның тормышлары кайный, һәр вакыт иҗатта, образлар туплауда. Шуңа өстәп әле сезгә дип матур клиплар төшерергә дә онытмыйлар. Шундыйларның берсе алдагы мизгелдә. Бергәләп карыйк. Balkıp tırsın dünya gürlesin. Yoluma gel varıp yüzüme, nurları seyirip minnin yüzüme. Sen yoluma baksan gözüme, dünyalarda matur görüne. Yoluma gel varıp yüzüme, nurları seyirip minnin yüzüme. Sen yoluma baksan gözüme, dünyalarda matur görüne. Yaktı bulsun tırmış yolların, şatlık bilen tutsun tağların. Ayazı bulsun her şak günlerin, tanış bulsun indi canların. Yoluma gel varıp yüzüme, nurları seyirip minnin yüzüme. Sen yoluma baksan gözüme, dünyalarda matur görüne. Yoluma gel varıp yüzüme, nurları seyirip minnin yüzüme. Sen yoluma baksan gözüme, dünyalarda matur görüne. Ömürlerinin matur şağında, jırılap yeşigeli tağında, ferişteleri konak bağına, bizning məxətərni sağına. Yoluma gel varıp yüzüme, nurları seyirip minnin yüzüme. Sen yoluma baksan gözüme, dünyalarda matur görüne. Yoluma gel varıp yüzüme, nurları seyirip minnin yüzüme. Sen yoluma baksan gözüme, dünyalarda matur görüne. Sen yoluma baksan gözüme, dünyalarda matur görüne. Dünyalarda matur görüne. Dünyalarda matur görüne. Birinchi o'rinni belgiladik. Җырчыларның хәлләрен белдек. Димәк, бүгенге тапшыруыбызга йомгак ясасак та була. Сезнең белән мин Рената Тей булдым. Киләсе очрашуларга кадәр.